торжественно хочу вручить ключи красные и черные, не просто так, наверное. Елисовной Марселе Раисовичу приглашаем. Шушиир точкышлары белән яңа йылға атлый алар. Әле ярты йыл элек мында янгын хәрәбәләре булса, хәзер яшел үзәннән күп балалы Мәрдәновлар гаиләсе өй туен үткәрә. Депутатлар, район хакимияте вәкилләре, эшмәкәрләр һәр кемнән бүләк. Июнде ут Мәрдәновларны йортсыз калдырган иде. Бу вакытта кунакта булган гаилә кайтып документларын гына алып чыгарга өлгерә. Бу фаҗига турында без үзебезнең репортажларыбызда да сөйләдек. Иң беренче уй, менә 7 бала белән кая барып торырбыз икән без дип, кая бәрелербез икән дип. Йорт мәсьәләсен хәл итүдә беренчеләрдән булып район хакимияте һәм битараф булмаган татарстанлылар булыша. 1,5 миллион сум акча җыела. Иганәчеләр дә ярдәмгә килгән. Төзелеш материаллары һәм эшчеләр белән тәэмин итәләр. Тиз арада шушы урында яңа йорт торгызыла. Кемдер материал белән китерде, кемдер фасад, кемдер газ кертеп бирде, кемдер электрический таштырып бирде. Менә шулай итеп бергә-бергә шушы йортны без башкарып чыктык. Без инде планны үзебезгә куйган идек, быелны тезеп бетереп, бүләк итәргә дип. Тормыш иптәшем белән минем өчен зур бүләк. Балаларга тагын да зуррак бүләк. Менә үзебезнең идея яңа ел каршы алу. Мин бик зур рәхмәт кемнәр булышты безгә. Шундый тиз арада безгә шундый зур исалык бирүләренә без үзебез генә булсак, без аны булдырып чыга алмас идек тиз генә. Яңа йорт элеккегедән дә зуррак булган. Хәзер монда 2 балага 1 бүлмә, уйнарга да, дәрес әзерләргә дә урын күп ди малайлар һәм кызлар. Монда күп урын бар. Якты. Какая жумня? Чего монда? Мы в последнее время очень много говорим о духовных ценностях. Без соңғы йылларда илебезнең рухи һәм традицион кыйммәтләре турында күп сөйләйбез. Татарстан шуңа бер мисал. Республикада күп балалы гаилә шундый бәлә-казага юлыккач, битараф калучылар булмады. Һәр кем берләште. Игълан ителгән гаилә йылы уңайыннан бүген монда җыелу символик мәгънәгә ия. Үрнәк гаиләләребез күбрәк булсын иде. Мәрдәновларның яңа йылны яңа йортта үткәрү хыяллары тормышка ашты. Бу чын мәгънәсендә бәйрәм бүләге диләр. Олия Сабирова, Андрей Ключников, Яңа Гасыр каналы.